Сәлам, хөрмәтле тамашачылар һәм җыр моңга гашыйк дуслар. Сезне кабаттан мин Гүзәл Салаватова сәламлыйм. TMTV каналында яшьлек тавышы үз эшен башлап җибәрә. Димәк, алга таба бик күңелле булачак. Иркенләп утырыгыз, без башлыйбыз. Дуслар, яшьлек тавышында җырчыларның язмышын сез хәл итәсез. Яраткан җырчыгыз өчен тавыш бирергә онытмагыз һәм чираттагы җырчыны каршы алыгыз. Телефонда синең җитди тавыш, эш бетми күрешүләр сирәк. Эшләремне ташладым да очтым, яннарыңа мине көткән йөрәк. Йөрәк, әти йөрәге, бик көткән менә өчен. Тормыш бастышлары, барган саен кирәк икән. Яшәүләргә кирәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачышлары. Байлык бер көн аңа алданма, авырлыкта ир бул зарланма. Әйткәннәрең үрнәк сынауларда, киңәшләрең җавап сорауларда. Йөрәк, әти йөрәге, бик төккән менә өчен. Тормыш бастышлары, барган саен кирәк икән. Яшәүләргә кирәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачышлары. Яхшы кеше булсын иде дие, тәрбияләп үстергән улын. Омтыламын, тырышамын әти, булыр өчен синең горурлыгың. Йөрәк, әти йөрәге, бик төккән менә өчен. Тормыш бастышлары, барган саен кирәк икән. Яшәүләргә кирәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачышлары. Әти йөрәге, бик төккән менә өчен. Тормыш бастышлары, барган саен кирәк икән. Яшәүләргә кирәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачышлары. Дуслар, сез үзендә иң шәп җырларны һәм җырчыларны туплаган яшьлек тавышы тапшыруын карыйсыз. Без үз эшебезне алга таба дәвам итәбез һәм сезне чираттагы резидентыбызга тапшырабыз. Ә чиратта онытма җыры белән Илнур Юламанов.
Тап яратмаш Яратам деп миңа сайрадың Ялгыштырма, язмыштырма Әллә башкаларны сайладың Онытма да, сылытма да Ике йөрәк арасын Жаннардағы сагышларны Бәхет нурлы капласын Укта димә, юкта димә Язмыштан узалмасын Теләсәң, теләмәсәң дә Мине оныталмасын Мине бирешер дип уйладылар Ятлар керде безнең арага Кызлалардан кайда кышлаганның Күрсәттем мин хәзер алырга Онытма да, сылытма да Ике йөрәк арасын Жаннардағы сагышларны Бәхет нурлы капласын Укта димә, юкта димә Язмыштан узалмасын Теләсәң, теләмәсәң дә Мине оныталмасын Яланмыйм да ачу йөрөтмим Көчле булып калдым хәзер мин Җырым белән кайнар исем Таулар җимерергә әзер мин Онытма да, сылытма да Ике йөрәк арасын Жаннардағы сагышларны Бәхет нурлы капласын Укта димә, юкта димә Язмыштан узалмасын Теләсәң, теләмәсәң дә Мине оныталмасын Теләсәң, теләмәсәң дә Мине оныталмасын Мине оныталмасын Яшьлек тавышын дәвам итәбез. Һәм әле шуны да әйтергә кирәк. Кышның икенче айы да акрынлап ахырына якынлаша. Кышны яратмаучылар өчен бу зур бәхеттер инде, шулаймы? Ә менә киләсе җырчы өчен бәхет нәрсә икәнен аның клибыннан карап белербез. Римма Сафиуллина Бәхет тавы җыры белән. Çıktın yollarıma Tatlı uylar bulup uraldım Bәхет dağlarına alıp mingəş Buranlarga kirip yoğaldım Seni kütüp çıgam Azın yolga Тик бураннар гына кире бара Кавыштырса кавыштырыр безне Бәхет тавы гел чакырып тора Сине көтүп чыгам азын юлга Тик бураннар
көтіп тұрам. Bir adashıp келіп шыққана, үсті ялқыны yanğan yüreğime, sönmez үшін suyudıma. Seni kütüp шығам uzun yolға, тек буранларға келіп барам. Қоштырса қауыштырыр бізді, бақыт тауын шақырып барам. Сені күтіп шығам uzun yolға, тек буранларға келіп барам. Қоштырса қауыштырыр бізді, бақыт тауын шақырып барам. Қоштырса қауыштырыр бізді, бақыт тауын шақырып барам. Бақыт тауын шақырып барам. Бақыт тауын шақырып барам. Илдар Идиятуллин яшьлек тавышында үз урынын яулап өлгерде. Аның өчен тавышлар килеп тора. Җырын инде күпләр ятлап ук бетерде. Бүгендә Илдар иң рәтендә. Әйдәгез әле, аның "Белерсең әле" дип аталган җырын тыңлап, чыгышын карап алыйк. Ике йөрәк бергә тисә, бәхет өчен шул җитә. Тылсым булган бу хисләрне саклау кирәк ничек тә. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Әгәр ярату булмаса, мәхәббәт ерак китә. Бер-береннән аерылу күңелләрне ут итә. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне.
Синең белән дип аталган мәхәббәт тулы җыры белән Илина Нишева инде ничәнче атна безнең тапшыруның бизәге булып тора. Әгәр алга таба да Илинаны безнең тапшыруда күрергә теләсәгез, tmtv.tatar сайтына кереп, аның өчен тавыш бирергә онытмагыз, дуслар. Ак болытларда атынып, зәңгәр күктә очасың килә синең белән. Кояш нуры офыкта югалгач, йолдызлар солмыйсың килә синең белән. Иртән тон атканын күзәтеп, салкын чишмә суын татыйсың килә синең белән. Икәү кулга тотынып, бу тормышны кичәсем киләгән күзгә күз. Китәрдән башларны югалтып, онытылып биесем килә синең белән. Бөтен галәмгә тик бер кем ишетмәсен дип җырлыйм бу җырымны бердән беренә. Күпме еллар үткәндә яшәрмә хисләрем, сүзсез мине аңласын синең саф йөрәгем, кайнар Күпме еллар үткәндә яшәрмә хисләрем, сүзсез мине аңласын синең саф йөрәгем, кайнар Илшат Хамадиев күпләрнең яраткан җырчысы, шул исәптән минеке дә. Озакка сузмыйча сүзне үзенә тапшырам. Zülfiye, Almaz. Uzun sözün kıskası. Böyle. Zülfiye neresi o? Koya. Marcel, haydi hal итәбез моны. Marcel, benim tanışlarım var, haydi hal Yok, итәбез. barıp kaytam. Өпкәләсү җиңел, кичерүе авыр. Кайчагында мөмкин түгел. Аерылулар җиңел, кавышулар авыр. Кайчагында мөмкин түгел. Хыялны җимергәч, җаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Юлларда аерылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа беркем түгел.
Кинәт ул җиңел, тугрылык авыр. Кайчагында мөмкин түгел. Алдаулары җиңел, ышандыру авыр. Кайчагында мөмкин түгел. Хыялны җимергәч, җаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Юлларда аерылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Aralar üzülgen, ümitler kesilgen, yaşların tükengen, hislerin ezilgen. Хыялны җимергәч, җаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Юлларда аерылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Юлларда аерылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Яшьлек тавышын Радик Шәрәфиев дәвам итә. Биредә ул ярат җырына төшерелгән клибын тәкъдим итә, дуслар. Әйдәгез, бергәләп, рәхәтләнеп, шул клипны карап китик. Gözlerime karat, sen mineke min sineke yarat mine yarat, yarat mine yarat. Gözlerime karat, sen mineke min sineke yarat mine yarat. Sevgini sezem, men de seni sevem. Kara benim gözlerime alır sendagine. Kalganlar yok allar, bizning sevyanlar. Sen biresin kanat, bara mine yarat, yarat mine yarat. Gözlerime karat, sen mineke min sineke yarat mine yarat, yarat mine yarat. Gözlerime karat, sen mineke min sineke yarat mine yarat.
Senin şeşlerinden min akıldan yazsam, tatlı irinlerden sağınudan yanam. Birini etmem mina, barısında bilem, barı sina sevip bile gitem. Yarat mine yarat, gözlerime karat. Sen mineke min sineke, yarat mine yarat. Yarat mine yarat, gözlerime karat. Sen mineke min sineke, yarat mine yarat. Yarat mine yarat. Yarat mine yarat. Senin katlarında, senin yanlarında, hıyallardan yanam, min seni yaratam. Bizning sevişiksiz, min bir kimde sensiz. Sen benim galemim, sen benim gamerim. Yarat mine yarat, gözlerime karat. Sen mineke min seneke, yarat mine yarat. Yarat mine yarat, gözlerime karat. Sen mineke min seneke, yarat mine yarat. Yarat mine yarat, gözlerime karat. Sen mineke min seneke, yarat mine yarat. Yarat mine yarat, gözlerime karat. Sen mineke min seneke, yarat mine yarat. Sen mineke min seneke, yarat mine yarat. Эльвир Габдуллин чираттагы позицияга урнаша. Аның юкка узмасын гомер дип аталган җырын белмәүчеләр юктыр. Җыр ошый икән, сез нәрсә эшләргә кирәклеген беләсез. Нәкъ әлеге минутларда зәңгәр экраннарга без Эльвирның үзен дәшәбез. Әйдә дустым, җырла. Hoşçak piyasaya bir göz yetişip ete. Hele yol tep koytabız nispet geçten oldu. Nende yol yurtu indi ol. Oğulda ışık yakını. Yarar olursa balıkta gittim. Çaklarda unutабыз hislerini. İkimiz iki kuşmakta uzdırabız kişilerini. Şunday matur aylık işler birge yıldız sanarlık. Yurtta olmasın ömürler yüylerde yanarlar. Şunday matur aylık işler birge yıldız sanarlar. Yurtta olmasın ömürler yüylerde yanarlar. Şirke qarab şey içəbiz, arada uyu duman. Tatlı balda başı kibik kaynar şey salkın sıman. Şunday matur aylık işler birge yıldız sanarlık. Yurtta olmasın ömürler yüylerde yanarlar. Şunday matur aylık işler birge yıldız sanarlık. Yurtta olmasın ömürler yüylerde yanarlar.
яши. Узмасын ялгыз кичеләр, булсын бары араларда сөюле кайнар тиселәр. Шундый матур айлы кичләр, бергә юлдыз санарлык, юкка узмасын гомерләр, сөюләрдә янарлык. Шундый матур айлы кичләр, бергә юлдыз санарлык, юкка узмасын гомерләр, сөюләрдә янарлык, юкка узмасын гомерләр, сөюләрдә янарлык. Әйдәгез, дуслар, бергәләп бүгенге тапшыруда кем нишәнче урынга урнашканны искә төшереп алыйк. Йөрәк, йөрәк, әти йөрәге, бик көткән мәлләр өчен. Тормыш баскычлары, барган саен кирәк икән. Яшәүләргә кирәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачышлары. Онытмада, сылытмада, ике йөрәк арасын. Җаннардагы сагышларны бәхет нурлы капласын. Сине көтеп чыгам озын юлга, тик бураннар гына кире бара. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Күпме еллар үткәндә, яшермә хисләрен. Сүзсез мине аңласын, синең саф йөрәгең. Хыялны җимергәч, җаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Юлларда аерылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Ярат мине ярат, күзләремә карат. Син минеке, мин синеке, ярат мине ярат. Ярат мине ярат, күзләремә карат. Син минеке, мин синеке, ярат мине ярат. Шундый матур айлы кичләр, бергә юлдыз санарлык, юкка узмасын гомерләр, сөюләрдә янарлык. ТНТВ-ның ВКонтакте төркеме, Telegram каналы һәм рәсми сайтына кушылыгыз. Йолдызларның тормышы, кызыклы яңалыклар һәм башкалар барысы да безнең каналда. Кушылыгыз, язылыгыз, дуслар. ТНТВ каналы белән бергә булыгыз. Яз була бәртеп
Ничек кенә моңсу булмасын, ТМТV каналында яшьлек тавышы ахырына якынлашты. Яраткан җырларны тыңладык, клипларны карадык, ә җырчыларны позицияләргә сез урнаштырдыгыз, дуслар. Димәк, сау булышсак та була. Сезнең белән мин Гүзәл Салаватова булдым. Киләсе очрашуларга хәтле исән сау булыгыз диеп, мин сезнең белән сау булашам.